Элек-электән татар халкын күзгә күренмәгән, ләкин ишетү белән күңелләрне тибрәткән моң айырып тора. Аны җырлаганда гына түгел, сөйләү осталыгында да тоярга мөмкин. Радио дулкыннарында яңгыраган матур, моңлы тавышлы алып баручылар җырчыларга караганда күп түгел. Шулар рәтендә Башкортстанда 20 елдан артык Уфа халкын үзенең кабатланмас тавышы белән сокландыручы Зәлия Ахунова-Хисами. Озак еллар татар халкына тугры хезмәт итүче милләттәшебез күп санлы проектлар эшли. Шуларның иң зурысы татар кызы гүзәллек бәйгесе. Бүген ул милләткә кагылган төрле чараларны оештыруда ярдәм итә. Татар телендә радио тапшырулар яздыра. Туган көндә туганнар барлана, дуслар сынала. Кешенең бөртекләп җыйган хезмәт җимешләре бизмәнгә салына. Кыскасы, гомернең мөһим бер этабы ул юбилей. Күңелләрне әле моңга, әле сагышка, әле өметле уйларга салган кабатланмас тавыш Уфаның радио дулкыннарында 20 елдан артык яңгырый. Кайчандыр кызык өчен ахирәтләрне иптәшкә Шәрык радиосына килгән Зәлия Ахунова сизмәстән пульт артына утырып үз урынын таба. Кызык өчен генә кемнедер гәзитен алдым, кемнеңдер шигырь китабын әзерләмичә укып карадым. Шушыннан соң бүтән кеше арасыннан мин генә үткән булып чыктым. Бүген ул үткәргән эфирларга төрле өлкәдә уңышларга ирешкән кызыклы геройлар килә. Һәм бу гаҗәп түгел, чөнки Зәлия ханымның үз тормышы да зур маҗаралы китап кебек. Хәер, милләттәшебез шигъриятне аеруча якын итә. Шигырь китапларын укырга яратам. Шигырь яза, белмим, язып караганым да булмады, әмма ләкин шундый кешеләр барлыгына дөньяда шигырь яза белгән. Мин шул хәтле аптырыйм, шул хәтле чагыштыру танып белүнең анасы дип әйтсәләр дә, мин хушларымнан китәм шушы теленең бизәклегенә, теленең матурлыгына. Һәм радиода шул хәтле рәхәт кешеләргә матур сүз әйтәсең, мәсәлән, котлауларда. Миякә районы Баязит авылы кызы кечкенәдән татар телендә оештырылган чараларда активлык күрсәтә. Мәктәпне тәмамлагач, математика фәнен якын итсә дә, күңеле белән татар филологиясын сайлый. Студентлык чорында популяр Азатлык татар яшьләр берлегенә керә. Төрле проектлар өстендә эшли. Нәүрүз гүзәле бәйгесендә катнашу исә милләттәшебезнең күңеленә иҗат орлыгы сала. 96 елдан бу чарада катнаша башладым, шуннан соң оештырырга ярдәм иттем. Аны без бөтен Русия күләмендә дә күтәреп чыккан 2000 елда. Чара ул матур бәйге. Минем ул җаным белән бәйләнгән ярты гомерем буена бу чараны үткәрәм. Акча өчен дә түгел, рәхмәт өчен дә түгел, шул хәтле матур, мин андагы һәр кыз баланы үземнең балам кебек яратам. Башкортстанда узучы әлеге проект һәр вакыт үзенең тирән мәгънәви идеясы, тәрбия һәм әхлакка игътибар иттерүче алымнар куллануы белән аерыла. Эш дәврендә килеп чыккан киртәләрне йырып чыгарга милләттәшебезгә иҗади командасы һәм зур терәге тормыш иптәше ярдәм итә. Тормыш иптәшем Руслан да мине һәр вакытта рухландырып торды бит инде. Матди яклап та, шуннан соң бүтән гаиләм, дусларым бит инде бердәм дәррәү итеп матур итеп үткәреп чыгарадыр. Инде Руслан әйтә, син аны менә нык югары дәрәҗәдә үткәрмәсәң дә, менә дөрес итеп үткәрсәң, менә шушыңа план куйды. Ал барыбер дә матур килеп чыга. Руслан Ахунов Уфада киң билгеле рәссам, музыкант һәм эшкуар, сөекле кешесенең терәген ул да тоеп яши. Рәсем төшерергә мин күптән төшерәм инде, школда да төшердем, гелгенә төшердем. Зәлия мине күтәртте дә, синең рәсемләрең нык көчле, яса, шуның өчен башладым инде. Ул шундый кешеләрне заряжает шулай, очып китәбез инде. Биредә яшәүчеләрнең олысы да, кечесе дә җырмыңга мөкиббән киткән. Радмир Ахунов әтисе эзеннән атлый, музыка сәнгатен үзләштерә. Ахуновлар гаиләсе кичке тавын артында җыелганда төрле темаларга сөйләшүләр алып бара. Һәркем үз фикерен яңгырата, бүлешә, киңәшләшә. Уңган хуҗабикә, Газиз әни, сөекле хатын һәм милләткә тугры калган Зәлия Ахунова-Хисами фикеренчә, нәкъ шушы мизгелләр бәхетле дә инде. Иң мөһиме, аларның кадерен белү. Уфадан Миләүшә Латыйпова, Татарлар.
Туган телен кадерләгән халык кадерле булыр ди халык мәкале. Үз телебездә сөйләшик, ана телебезне онытмый хөрмәтле милләттәшләр. Сау булыгыз.